Кино башланганчы вакыт бар бит әле. Без ял итеп сөйләшеп утыра алабыз. Кадрия белән Ләйсән дә тиздән килеп җитәчәк. Әйе, алар ярты сәгатьтән монда булачак. Гөлия, синең белән шулай булганы бармы? Рәхәт, борчысыз көннәр килүен көтәсең. Ниндидер шатлык, куанычлар телисең. Көндәлек мәшәкатьләр бетәр, менә моны гына хәл итәм дә рәхәтләнеп ял итәм дисең. Хей, Алия, күп тапкырлар шулай булганы бар. Озак та үтми яңа мәшәкатьләр, сынаулар килеп чыга. Әмма мәшәкатьләрдән, сынаулардан куркырга кирәкми. Тормышта максатлар куярга һәм аларга ирешергә кирәк. Дөрес, Гөлия. Кечкенә чакта мин балалар бакчасын яратмадым. Чөнки анда йоклыйсы килмәсә дә йоклаталар. Шуңа күрә тизрәк үсеп, мәктәпкә барасы килә иде. Ә мәктәптә укыганда тизрәк укып бетерәсем, университетка керәсе килде. Университетка кергәч, тизрәк эшлисе килде. Нәкъ шулай. Аннары акчалы эш табырга кирәк булды. Без бер-беребезгә шул кадәр охшаганбыз. Менә хәзер эшли башлагач, һәр көнне иртән торып эшкә барырга кирәк. Шулай бит, Гөлия? Әйе. Кияүгә чыккач балаларыбыз туар. Бер дә яу юк икән бит. Димәк, тормышның иң бәхетле, иң рәхәт вакыты балачак булган.